Хажи Садриевның балашағы сугышка кадәр һәм сугыштан соңгы авыр елларга туры килә. Бөек Ватан сугышы башланганда 12 яшен тутырган малай Наратасты авылында лагерьда була. Сугыш башлану турындагы хәбәрне дә шунда ишетәләр. Безне урманга алып бара, Сокырга алып бара, Смирнов дигән абый. Сугыш чыккан көнне офицерны килеп талдылар. Biz лагерьдән таралганчы офицерның үле хәбәре дә килде. Лагерьдән кайткач ул колхозга эшкә чыга. Башта атка утырып машина тартып йөрүдә эшли. Мәктәптә укулар башлангач берничә көн укырга килә. Әмма колхозда эшләүче ир-егетләр берәм-берәм сугышка китә башлыйлар. Озак уйлап тормый Хаҗиягә, яңадан колхозга эшкә чыга. Сәгатьтән дигән абзый бригадирия Хаҗи апаем. Иртәгә уракка төшәбез. Sen işinçi atqa aldan atlanıp yürüye almazsın meken. Masinanı iş tartırga gerek. Bir Ebu Biyası degen atqa atlanıp ora başladık. Ertenge bir abdicok soğuşqa ketken. İkinci günü orada üçüncü abdi ketken. Dördüncü günü dağa soğuşqa ketken. Şuraya ettirip yaş yılbıdakka kaldı. Yarayında Allah kişi demirşi Ahadullah babay vatılgan olur etlep biretirgani. Шуннан бирле лайыклы ялга чыкканчы колхозда хезмәт куя юбиләр. Тормыш иптәше Мәрьям белән 4 балага гомер бүләк итеп бик матур гомер итәләр. Ялгыз калганына да инде 17 ел гомер үткән. Бүген ул балалар, оныклар бәхетенә куанып яши. Дөньяның кадерен белеп eşleşlep yaşasınlar. Boğay sokay gelip görmesinler. Tertipli olsunlar. Şol. İş yok deyip görmesinler. İşleyen kişiye iş var kadın. İş var. Buna nişe işlemin. İkat bile işledim. İyi toktavsız. Bugünkü günge hatlı. Toktavsız işte işminde. Traktörde işledim, kambayında işledim. Şundan sonra çıktı da kun, kolxoz firmaların mexanikalaştırırga degen. Хөрмәтле ветеранны олуг юбилей белән котларга район башлыгы Альберт Хужин, район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов һәм Байык авылы җитәкчелеге килде. Алар ветеранга республика һәм район җитәкчелегенең күчтән эшләрен тапшырдылар. Бар үткәнен яхшы хәтерли, әле хәзер дә сүзгә тапкыр Хаҗиягә. Илләр тыныч, дөньялар матур булсын ди ул. Фәридә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.